Assalamu алейкум. Ушбу чыгарылышта мин сезнең өчен бөек татар шагыйре Кастуган Сөенеч угылы турында сөйләргә булдым. Шагыйрь һәм әдибебез 15нче гасырда Идел тамагының Кызылъяр төбәгендә Аксөякләр гаиләсендә тууы һәм үсүе мәгълүм. Шагыйрьне 1440 елда тууы, 1505 елда вафат булган дип галимнәребез фаразлыйлар. Кастуганның язган шигырьләре аз сакланган. Аларда туган җирдә Идел йортка дан җырлана. Үзенең туган җиренә сокланып, "Хайран минем Иделем" дип әйтә шагыйрь. Шагыйрьнең иҗаты туган җирне ярату, ата-анага хисләре белән сугарылган. Ул чишән, батыр. Шуңа күрә аны еш кына Кастуган батыр дип йөрткәннәр. Шулай ук Кастуганның байтак мәкаль әйтемнәре сакланган. Сезнең игътибарга шагыйрьнең ушбу шигырен тәкъдим итәм. Алаң җырт, агала урдам кунган җырт. Атамыз безнең Сөенеч кияү булып барган җырт. Анамыз безнең Бөстуган киленшәк булып төшкән җырт. Карагыдай менә бу Кастуган батыр туган җырт. Көндегемне кискән җырт. Кер кунымны җуйган җырт. Карагайдан садак булдырып, кылчанымны сары яхшы якка тутырып, җанга саклау булган җырт. Шагыйрь Хаҗитархан вилаятендә соңгы тормыш елларын үткәргән.